Алабуга районында цифрлы иктисад ил күләм проект кысаларында район авылларына югары тизлекле интернет шелтәре тоташтыралар. Эш барышын Татарстанның цифрлы үсеш министры Ойрат Хайруллин бәяләде. Агымдагы елда районның 39 социаль әһәмиятле объекты әлеге шелтәрдән файдалана ала. Кастенеева урта мәктәбенең информатика сыйныфы Ойрат Хайруллинның Алабуга районына визиты программасында беренче тукталыш. Министр 70 бала укый торган мәктәптә интернетның эш дәрәҗәсен бәяләде. Элемтәнең оптик линиясе технологиясе буенча тиз ярышлы шелтәргә керү 20 елда цифрлы икътисад ил күләм проекты кысаларында оештырылды. Шул ук вакытта республиканың барлык 1680 мәктәбе югары тизлекле интернетка таштырылды. Хәзер шундый шелтәрне авылларга кадәр сузалар. Бу линия Покровский ауылына кадәр бара. Та оптика, которая сейчас тянется, но это те рельсы, которые будут сложить десятилетиями, и не только в эту деревню, в конкретный ФАП придет интернет, но и, собственно говоря, жители, которые тоже хотят пользоваться интернетом, дети, которые там проживают, хотят пользоваться интернетом, у них такая возможность появится. И в целом могу сказать, что в этом году у нас по всей республике будет построено оптических линий связи до 2347 объектов. Около 1600 только зеленых работ будут проведено. Шелтәргә районның 39 социаль әһәмиятле объекты керә. Гомумән алганда, Алабуга районы буенча алдагы 3 елда 50дән артык объект элемтә линияләренә таштырыла. Анда интернет беркайчан да юк иде. Хәзер авылга интернет керә, мөмкинлекләр арта. Быел 2000дән артык объект интернетка таштырылачак. Татарстан бары уку йортлары интернетка таштырылган беренче төбәк булды. Районнарда интернетны эшмәкәрләр дә ешрак куллана. Мы сейчас занимаемся торговлей через Казань Экспресс, маркетплейс так называется, только вошли. Ну и входим в такой магазин интернет. Тегелгән кием салымны интернет аша актив сата, маркетплейслар куллана. Алабугада тегелгән мәктәп формаларын башка төбәкләр сатып алучыларына җибәрә. Фанис Мөхәммәтов, Полина Лесина, Максим Бегашев, Татарстан яңалыклары, Алабуга районы.